Казанлылар Туфан Миңнуллинны күрде. Ул һаман шул ук ихлас, милли җанлы инициатив шымбай. Астагфирулла. Экранда гына иде шул. Казан тамашачысына танылган депутат драматург истәлегенә багышланган кинофильм тәкъдим ителде. 22 минутлык тасма хисле килеп чыккан. Әңгәмәдә катнашучылар җаваплары тамашачыда елмаю тудырса, Туфан аганың безнең арада инде булмавы моңсуландырды. Казанлыларның хисләрен безнең иҗади төркем күреп кайтты. Мәдәм Туфан абый, син үзең авыл кешесе дип йөрсәң дә, син бит авыл гади халыктан чыккан кеше түгел. Ой, ничек инде разый. Ни дигән сүзең бу, ничек инде гади халыктан чыкмаган. Чөнки син һаман да халык белән бергә, син халык эчендә, син халыктан чыкмаган дигәч, шаркыл тапкыр куйган иде. Туфан ул галәм. Театрда драматург буларак кына түгел, артист булып ташлыйсы килгән. Тик хыялы чынга ашмый кала. Туфан Миңнуллинның бакыйлыкка күчүенә 2 ел була. Дуслары аның исемен мәңгеләштерергә булган. Кино төшергәннәр. Төп рольдә Туфан ага үзе. Билгеле документаль фильм төшерергә булгач, без уйлана башладык. Бу фильм ничек булырга тиеш? Ул аның иҗаты булырга тиеш монда. Тормышымы, биографиясын сөйләп чыгаргамы? Билгеле бу шактый катлаулы нәрсә. Чөнки Туфан агай турында ярты сәгатьлек фильмда нәрсәләр әйтү бик авыр. Чөнки ул искиткеч киң колачлы, гаҗәеп зур талант иясе. Премьерага килүчеләр фильмны басып алкышлады. Бу Туфан абыйга һәм фильм төшерүчеләргә рәхмәт белдерү генә түгел. Мир кинотеатр залы шыгрым тулы иде. Шуңа 2 сеанс күрсәтергә туры килде. Туфан Миңнуллин янәше безгә килеп киткән кебек диләр тамашачылар. Фильм бик ошады һәм бик кыска тоелды. Туфан абый белән һаман аерыласы килми, һаман да аны шунда янәшәдә күрәсе килә. Кызганыч бу хәзер мөмкин түгел, әмма шушы фильмнарда гына булса да аны күреп торырга насыйп итсен иде Ходай. Фильм нигезе итеп Туфан Миңнуллинның үзе турында үзе сөйләгән 7 сәгатьлек видео тасма алынган. Ул аны 2012 ел башында яздырып кала. Туфан абыйның эчке серләре, у фикерләре фильмны төшерергә илһамландырган да авторларны. Аның үз авызыннан үзенә бәя бирүне ишетәс килә иде. Менә без аны да фильмга кырттык. Чөнки кеше бәясе бер нәрсә. Кеше бит үзенең башкалары караганда үзен үзе яхшырак белә. Менә монда ул турыдан тур, ачыктан ачык үзе турында сүзли, үзенә бәя бирә. Һәм үзен гел мактап кына утырмый. Үзенең кимчелекле якларын да әйтә. Үзенә булган кешеләр фикер турында да үзенең фикерен әйтә. Бу бик тә кадерле, бик тә кыйммәтле. Туфан Миңнуллин турындагы бу фильм беренчесе һәм соңгысы түгел дип ышандыра режиссер Илдар Матуров. Якын киләчәктә бөек драматургның Дәүләт советында эшләүчеләре хакында да фильм төшереләчәк. Лилия Галимова, Игорь Романов, Казан телерадиокомпаниясе.